Обязательно сегодня загадывайте желания, они обязательно сбудутся. С наступающим Новым годом вас! Спасибо, Яночка, друзья. А сейчас давайте высоко-высоко поднимем замечательные флажки, которые у вас есть в руках. Яқташларым, милләттәшләр, мин сезгә сәламәтлек һәм мәрхәмәтлек телим. Йөрәкләрегез һәр вакыт мәхәббәт һәм ярату булсын. Йөзләрегездә бер вакытта да елмаю китмәсен. Без сезнең белән дуслашканбыз дип уйлыйм. Кышбабыз белән дуслашканбыз дип уйлыйм. Һәм менә бу дуслык, бу тылсымлы дуслык киләчәктә зур эшләргә ныклы нигез булыр. Яңа еллар белән сезне, хөрмәтле милләттәшләр, яңа шатлыклар белән.